Һава шартлары уңайлануга ук хуҗалыкларда язгы кыр эшләре җайлана. Һава торышы авыл хезмәтчәннәрен сынап кына тора, әмма алар барына да әзер. Район авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, хуҗалыклар тулаем 10,439 гектар җирдә чәчү эшләрен башкарган. Бу планга карата бары тик 15%. Бу күрсәткечләрне Урожай токымчылык заводы, Илеш, Мая кооперативлары, Максим Горький исемендәге хуҗалык, Илмир Ихсанов крестьян фермерлык хуҗалыклары башкарган хезмәтләр алга этәрә. Үзәк МТСның Илеш филиалы уңганнары да кыр эшендә кайный. Хуҗалыкның Үрмәт авылы янындагы 170 һәм 205 гектарлы басуларында борчак чәчелә. Хуҗалык семененең Оксайский усатый сортын сайлап, тиешле кондицияга җиткереп, киләчәк уңыш өчен нигез сала. Әлеге эшкә 5 берәмлек техника җәлеп ителеп, аларны Денис Гилмуддинов, Әнис Шәйхразиев, Илнур Исламов, Илфир Бәдертдинов, Фирзәр Хәбировлар хезмәтләндерә. Рәфис Әмиргулов белән Илдар Хаков җитәрлек күләмдә семенәне урынга ташып тора. Эшкә тоткарлык юк, ягулык белән тәэмин итү урында оештырылган. Бер басудан икенчесенә җитез тимер атында аны Рузик Самигуллин китерә. Көннәр мотор торганда тизрәк чәчеп калырга исәп, җирдә дым булганда бары тик. Быелгы үзенчәлекле язда һәр минуты исәптә ди хуҗалыкның агрономы Фидан Бахтизин. Бүген безнең хуҗалыкта борчак чәчү бара. Әлеге көндә безнең борчак чәчәләр 3 комплекс. Болай әлеге көндә 100 гектар чәчтек. Бүген менә калган гектарларны чәчеп бетереп, башка чәчү эшен башкарырга уйлыйдык. Бидән погодадан бөтен әйбердә погодадан тора инде. Монда әлеге Ашату безнең 3 тапкыр көненә китереп ашатабыз. Егетләр довольный, техникалар комплектлаштырылган, смена белән эшне алып барабыз. Борчак чәчү белән беррәттән Югары Ярке янындагы 125, Лаяшта авылында 245 гектар майданда бодайга нигез салу бара. Тулаем алганда 70 гектары башкарылган да инде. Алмаз Хазиев МТЗ 12-21 тракторына тагылган ББК 6 агрегаты белән чәчүгә җирне әзерләсә, Рәмис Гаппасов һәм Илдус Шафиков 2 сменада John Deere тракторына тагылган John Deere 730 чәчү комплексы. Фәндәт Ялалов МТЗ 12-21 тракторына тагылган СЗ 3-6 чәчкече белән хезмәт куя. Әйткәндәй, башкарасы эшләр әле байтак. Үзәк МТСның Илеш филиалы алдында агымдагы чәчү сезонында 5000-гә якын гектарга орлыкларны җир куенына кертү бурычы тора. Моны инде алар кыска срокларда башкарып чыгарга планлаштыралар. Һава шартлары гына уңай торсын. Эш 2 сменада оештырылган, техникада ягулык майлау материаллары да җитәрлек. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.